Фасад, образцовый фасад деген әйбер булган. Кемнәрсең ул Юнусовлар? Кем гарәп хәрефләре белән дөрес итеп укый белә, игелек кылый. Казанның Иске Татар бистәсендә Юнусовлар мәйданында йөргәндә, әлеге мәхәббәт бинага игътибар итми мөмкин түгел. Юнусовлар, Апанаевлар йорты Иске Татар бистәсенең генә түгел, тулаем Казанның гүзәл архитектур үрнәгеннән санала. Хәзерге вакытта биредә 7нче шәһәр сырхауханәсе урнашкан. Моңа кадәр бинада ниләр булган икән һәм йортның гомумән тарихы турында гадәттәгечә бүген дә Лена апа белән бергәләп сөйләрбез. Лена апа, хәерле көннәр. Исәнме, гүзәл. Бу бина безнең 19 гасырда салынган. 19 гасырда салынган дип әйтә алмыйбыз. 19 гасырда бу урында жер билемәсе дигән, йорт билемәсе дигән бу Юнусовларныкы булган. Чөнки менә сорый башлыйлар инде, нәкъ менә шулай булды микән, алай булды микән дип 1902 елгы янгыннан соң бик зур татар бистәсен инде юкка чыгарган дип әйтерлек менә бу янгын. Янгыннан соң бу тирәләрдәге йортлар алар яңадан төзелгән. Бу йорт турында 18 гасырдан билгеле 19 гасырдагы теге планнар буенча төзегәннәр бит инде. Фасад, образцовый фасад дигән әйбер булган. Моның фасадын да теге хәзерге шикелле кем ничек төзисе килә шулай итеп төземәгәннәр. Аның фасадын да төрле еллардагы образцовый фасадлар буенча төзегәннәр. Хөрмәтле тамашачылар, безнең узган тапшыруда без Беркутовлар йорты турында сөйләгән идек. Менә шушы Апанаевлар, Юнусовлар йорты Беркутовлар йортыннан ерак түгел, хәтта капма-каршы урнашкан. Һәм бусы инде сезгә бер шундый бер мәгълүмат өчен. Мәгълүмат әле тагын безгә кирәк булыр, чөнки Беркутовлар һәм менә бу Апанаевлар йорты әле тагын бер аларның бәйләнешләре бар. Уртаклыгы. Юнусовларга килгәндә, Юнусов мәйданы дип сөйлибез бит инде. Бу мәйдан чынлап та ул элек аны бабайлар мәйданы дип тә, байлар мәйданы дип тә тагыннар. Ләкин иң менә шулай истә калганы инде халык арасында Юнусовлар мәйданы. Һәм ул Юнусовлар мәйданы буларак 1986 елга кадәр Тукай мәйданы булган чыга. Аннары инде 10 елдан соң Тукай мәйданын күчерәләр безнең Казанның үзәгенә һәм яңадан Юнусовлар мәйданы булып кала. Кемнәрсең ул Юнусовлар? Юнусовлар алар бик шулай ук түбәннән чыкканнар. Казанның иң бай сәүдәгәрләренең берсе булган. Нәрсәдән башлаганнар? Теге тире җыеп күн эшлибез бит, менә алар шулай тире һәм күн белән башлаганнар. Озын Ибрай дигән кеше бик тә шулай истә калган халык арасында, аның төрле чыганакларда аның исеме еш яңгырый. Ул Мәрҗәнинең замандашы Озын Ибрай Юнусов мәчете безнең бар. Һәм Мәрҗәни мәчетенең әле ул иганәчесе дә булган. Менә шушылай итеп бик тә бай кешеләр һәм Юнусовлар балалар приюты, балалар йорты. Менә бу беренче мөселман балалар йорты була. Аны кайбер вакытта шулай бутап сөйлиләр, менә шунда булган дип. Ансымында булмаган. Әгәр дә без Екатерининский элеккеге Тукай урамы буйлап барабыз икән, Вахит мәйданына таба Бырнай мәчете тирәсендә менә бу нәкъ инде балалар йорты, Юнусовлар салдырган. Монда ниләр урнашкан икән? Монда ниләр урнашканмы? Монысының да бик кызыклы тарихы. Юнусовлар Апанаевлар йорты дибез. Апанаевлар йорты булып, 19 гасыр ахырында булып китә инде, шушы исемне ала. Бу йортта Апанаевлар вакытында Ибрахимнар булганда кешеләр генә торган, үзләре генә торганнар. Әнә бу якка таба аның офислары булган, үзенең конторасы булган. Апанаевлар алар 2нче елдан киткәннәр. Алар бу йортта медицина хезмәте күрсәтүне оештырганнар. Һәм бу хезмәт күрсәтү хәзерге заманга шикелле түгел, бушка булган. Теләсә нинди бай кешеме, ярлы кешеме килеп, берничә шушындай бүлмә булган, килеп монда инде
ниндейдир авырудан дәваланганнар, больницасы теге стационар булмаган, ләкин килеп дәваланганнар. Һәм традиция дәвам итә. Әйе, хәзерге вакытта да биредә сырхаухана урнашкан дидек, әйме? Ләкин монда кызык башка бер факт бар бит. Менә шушында хәерчеләргә медицина ярдәме күрсәтә торган дәвахана урнашкан булган. Юл аркылы гына Беркутов йорты тора. Менә шушы йортта табиб Беркутов та бик ярлы кешеләргә ярдәм күрсәткән. Димәк, бу ниндидер теге медицина үзәге кебек булып саналган инде, шулаймы? Берсеннән берсе бәлки алар ярышып та эшләгәннәрдер. Ләкин чынлап та менә бу турында мәгълүмат бар. Аннары тагын бер кызыклы мәгълүмат. Менә аның бу йорттагы Апанаевлар алар бит шулай ук бик тә билгеле бай фамилиялары. Габдулла Апанаев, ул безнең Пишән базары мәчетенең булган. Һәм дә Габдулла Апанаевның кызы Гайшә безнең татар хатын-кызлары арасында беренчеләрдән Казан император университетында медик профессиясын ала. Менә революция башланып киткәч, инде дипломны кулына ала алмый, революциядан соң дөньялар үзгәреп китә һәм репрессиягә эләккәннән соң кире кайтып әле монда күпмедер эшли. Ул инде врач буларак эшли. Аннары монда Казанда тора алмагач, Чувашия, хәзерге Чувашстанга китеп, анда гинеколог булып эшли, Козловка дигән шәһәрдә. Гайшә Апанаева ул безнең бик тә билгеле, безнең экскурсоводлар арасында да, тарихчылар да беләләр, культура хезмәткәрләре дә, мәдәният хезмәткәрләре дә белә. Бу Гали Рәхимнең хатыны Гайшә Апанаева. Солтан Габаши белән Гали Рәхим Кәккүк дигән җырларын нәкъ менә шушы Гайшәгә атап язалар. Һәм Гайшәнең тавышына. Бәлки ул менә бу йортта әле Кәккүкләрне җырлагандыр да. Инде бинаның эченә керсәләр, бигрәк тә Uzun İbray vaqtında munda нәрсә генә булмаган. Европада йорттай. Мында бер нинди сәкедә юк, мында сафалар, диваннар, мында пальмалар, мында апельсин агачлары, мындагы байлыкка аның исе акылы китә. Менә шулай Германиядән Прустидан килгән эшлекле кеше, политик бу йортка килеп исе аклы китеп чыга. Һәм шул ук вакытта әле шундый бер факт бар. Александр II-нең Цесаревич Николай дип йөртәләр, Николай Александрович Казанга килә. Казанга килгәч, шулай ук бу йортта була. Беренче улыны аптырашка калдырган әйбер идәндә Карелия каеныннан ясалган паркет. Аннары күз төшерә инде хатын-кызларга. Алар бөтенесе дә алтынга күмелгән. Безнең империядә алтын юкка чыкты дигәнгә хәзер җавап табырга була. Менә кайда икән ди татар хатын-кызлары элеп бетергән икән ул үзенә ди. Лена апа, ялгышмасам, шушы бина Апанаевларның икенче йорты. Шулаймы? Апанаевларның икенче йорты дип без инде аны икенче генә йорты да түгел, аларның йортлары берничә булган. Каюм Насыйри урамы буйлап барсак, без анда Апанаевлар йортын күрәбез. Һәм тагын бер Апанаевлар йорты бар. Бу Кабан күле буенда Габдулла Апанаев. Ул менә бу монда торган Бәдретдин Апанаевның улы абыйсы була. Ул дин эшлеклесе, әле общественный деятель дип тә язганнар. Менә бу Апанаев Мәрҗәнинең кызына өйләнә. Һәм нәкъ менә Кабан буендагы йортта Апанаевлар йорты, чөнки Апанаева була инде ул кияүгә чыккач. Менә шулай Апанаевларның бөтен нәсел дәвамчыларын эзли башласак, әле алар турында бик күп нәрсәләр белергә мөмкин. Апанаевлар чорында биредә дәвахана урнашкан дидек, әйме? Шул вакыттан биредә шулай дәвахана гына булып торган. Әйе, бу традиция инде үзгәрмәгән. Апанаевлар керткән традиция буенча алар үзләре монда торганнар, менә әйткәнемчә, монда офислар да булган. Менә берничә бүлмә, ниндидер инде урыннарда аларның больница
Бу вакытта инде бу истегәннәр больница булган. Әгәр дә сынапта ишенә кирип карасак, бу гасырның башында 2006-2009 елларда монда реставрация, ремонт булды. Ишенә кирип карасаң, әле анда идәннәрне күрергә мөмкин шул вакыттагы, анда интерьерның ниндидер кисәкләрен һәм менә бу шушындый итеп эшләнгән шуеннан ясалган ниндидер элементларны күрергә мөмкин. Шулай итеп, менә бу йорт бик тә кызыклы тарихы белән дә, анда яшәгән кешеләр белән дә, һәм дә әле Вензель турында сөйләшмәдек. Менә бу Вензельгә төрле экскурсоводлар шулай ук төрлечә шәрехли дип әйтим инде мин, төрлечә аңлаталар. Анда кемдер әйтә, сөю, мәхәббәт һәм дуслык, тугрылык дип язылган дип, кемдер изгелек кылык, кемдер инде кем гарәп хәрефләре белән дөрес итеп укый белә, игелек кылык. Менә бу игелек кылык дигән сүзләр Юнусовларның да, Апанаевларның да, аларның тормышында байлык җыек түгел, игелек кылык дигән девиз булгандыр дип уйлыйм. Шәп.